Татарстанның Дәүләт сынлы сәнгать музейында 6-нчы халыкара җайдак дип аталган басма графика күргәзмәсе ачылды. Тулырак хәбәрчебез Ләлә Зайнуллина репортажында. Татарстан Республикасы Дәүләт сынлы сәнгать музейының Хәзинә галереясында 6-нчы халыкара Казан җайдак басма графика биеналь күргәзмәсе эшләй. Казанны Россиянең графика сәнгате үзәгенә әверелдергән графика коллективы хөрмәтенә ул җайдак дип атала. Казан биенале 2011 елдан бирле үткәрелә. Ә быелгы чара Татарстан Республикасында туган телләр һәм халыклар бердәмлеге елына багышлана. Сатник дип атала торган күргәзмә була бу. Бу күргәзмәдә 22 илдән килгән эшләр күрсәтелә. Монда Казан шәһәреннән килгән эшләр дә бар һәм төрле бүтән Россия шәһәрләреннән. Монда Австралия, Индонезия, Кытайдан эшләр дә килде. Һәрбер эшләрне башта фото рәсемнәре белән күрсәтеп, судьялар шул эшләрне сайлап, һәм аннан соң инде почта аркылы ул эшләрне безгә җибәрделәр. Бу күргәзмә эшләгән вакытта без төрле лекциялар, мастер-класслар, экскурсиялар әзерләдек. Һәм һәр суббота безнең монда художниклар, рәсемнәр үзләренең мастер-классларын матур итеп үткәрәчәкләр. Басма графика гадәти булмаган һәм кызыктыргыч сәнгать төре. Анда гасырлар буена яшәп килгән гравюралар, фән һәм техника казанышлары белән берләштерелгән. Элек гравюра рәсем һәм графиканың уникаль әсәрләрен тиражлау өчен уйлап табылган була. Шуның белән сәнгатьне халыкның иң киң катламнары өчен үтемле итә. Бүген басма графика төрле сәнгать экспериментлары һәм планетаның иң ерак географик нокталарыннан рәссамнар коммуникациясе чарасы булып тора. 100 лучших работ вновь попадает к нам на постоянное хранение, то есть входит в нашу коллекцию. Это очень, как вам сказать, для художников это очень важно, что в нашем собрании уже вот 6-й год собираются коллекции лучших печатников, лучших художников. Быел биенальдә дөньяның 25 иленнән 188 рәсем катнаша. Казан биеналендә даими катнашучы илләр Аргентина, Болгария, Кытай, Кыргызстан, Румыния. Биенальдә катнашучылар буенча безнең зур илебезнең географиясында өйрәнергә мөмкин. Рәссамнар үз әсәрләрен Мәскәү, Санкт-Петербург, Волгоград һәм Краснодардан да җибәргән. Илдәге вазгыятьне исәпкә алып, рәссамнар быелгы чарада онлайн гына катнаша алды. Девиз биеннале, который звучит так: «Это я». Бумин, that's me, c'est moi и так далее на разных языках. То есть мы как бы побудили художников высказаться о себе. Подумать, во-первых, во-вторых, высказаться о том, кто они такие, с разных точек зрения. Рәссамнар үз эшләрендә милли тел, үз халкының тарихы, туган тел турында сөйлиләр. Биенальне ачу тантанасында оештыру комитеты рәисе, Татарстан Дәүләт сынлы сәнгать музее директоры Розалин Нургалиева, Александр Артамонов һәм Ольга Улиманова чыгыш ясады. Җайдак 6-нчы Казан халыкара басма графика биеналендә 1-нче урынны Индонезия, 2-нче урын Италия, 3-нче урында Россия. Яшьләр премиясенә Мәскәүдән Фирүзә Халиуллина лаек дип табылды. Күргәзмә 2021 елның 7 декабренә кадәр эшләй. Ләлә Зайнуллина, Таһир Хасанов, Татарстан яңалыклары.